Hürmetli dostlar, biz bugün Danlıklı Kozan Federal Üniversitesi'nin 52 Edebi İcadi Birleşmesi'nde konakta. 52 Edebi İcad Birleşmesi edebi tügerek bularak özünün tarixin dəhşətli soğuş yıllarından 1944 yıldan başlap jibere. Bu vaqtda tatar tili kafedrası açıla hem talantlı tatar yeşleri jıyıla. Kazan Federal Üniversitesinde onların özlerinin edebi söz degen gazetelari da çığa. Şul yıllardan birli ol edebi tügerek bulup yaşi. Әмне 50-нче yıllar уртасында аңа Зөлфәт һәм Мөдәррис Әгъләм Әллүки дигән исем бирәләр. Менә монда экранда сезнең шигырегез яңгырачак, ә сез йөреп карагыз әле, бәлки килеп чыгар нәрсәдер. Юк, Алина, вафыйтыгыз. Шагыйрь кеше булар йөргә тиеш түгел, менә карагыз. Сез йөргәндә çiçeklerini sepmişsiniz. Bulutlarına karab oynanasız. Biraz hıyallarına bağız bile. Ondan sonra birini daha karattırız. Şair kişi şunday bulurlar diye şanlısız mı? Min андай түгел. Димәк, мин шагыйрь түгел булып чыгаммы инде? Ярыймы мин? Үземчә сөйләп карасам. Сөйләгез әйдән. Шагыйрьгә авыр сулышам. Yılmayıp ya yaşka көміліп. Соң юлына ұзатқанда қойнар мақтау қала. Ізге түгеліп. Шағир үле қонлы суғышларда. Я сыйынып тыншу пішмаққа. Исен шағынаның бір кім білмейді. Әваласы еді құшаққа. Әллүки әдәби иҗат берләшмәсе минем өчен иң беренче чиратта ул дусларым белән җыелу урыны. Чөнки нәкъ менә башка җирдә күрә алмаган шагыйрьләрне мин Әллүкидә күрәм. Һәм без нәкъ менә Әллүкидә әдәбият турында сөйләшә алабыз. Үзебезнең тәҗрибәбез белән уртаклаша алабыз. Һәм миңа шунысы белән кадерле ул. Миңа калса, гомумән җәмгыятьтә шагыйрьләр дөрес түгел кебек кабул ителә. Бүгенге кичәдә дә шундый фикер яңгырады. Шагыйрьләр алар ярлы булырга тиеш, имеш. Ләкин без моның белән килешмибез. Чөнки ярлы дигән сүз ул берничә төрле аңларга мөмкин аны. Ягъни матди яктан ярлы булырга мөмкин кеше, яисә рухи яктан ярлы булырга мөмкин. Ләкин ничек кенә булмасын, шагыйрьләр алар иң беренче чиратта күңел байлыгы белән аерылып тора. Мөгаен шуңа күрә шагыйрьләрне дөрес түгел дип әйтергә телиләрдер. Ләкин без моның белән килешмибез һәм бүгенге кичәдә дә шушы фикерне, шагыйрьләр дөрес түгел дигән фикерне инкар итәргә омтылдык. Егетләр, сез дә шигырь язасызмы? Әлбәттә. Язгалыйбыз инде шунда. Siz никтер бер дә шагыйрьләргә ошамагансыз. Эсегез чиста тохта, шагыйрьләр мондый була дип уйламыйм. Алар тәртипсезлек ярата. Әйдә, шапку чырвакага, байтларыңны ху, на. Әйтәйтен гысколга, бик матур яна вака, и вака, нурлы вака, безнең вака, беткән вака. Мондадыр яшчакларымның фото, видеолары, мондадыр ферм уеннарының виноград алмалары, монда дуслар, монда хотлар, группалар һәм монда нур, монда минем туган көнем, бүләкләр һәм монда хур. Ни өчен йыламы егетләр? Ни өчен дусышын күнгәндә судай акмый меңләгән яшьләр? Ушлык кына. Алар күзендә. Ни өчен сөйгән яры киткәч ышкынып, кычкырмыйлар алар? Ишек тоткышына текәлеп, тын алмыйча басып торалар. Явызлык, үлем һәм кан басып алса безнең дөньяны сүзсез генә узар иран. Тын калыр артта җир шары. Кара төн тик чәчкене аппа, кулын кысканыннан кан йөрми, күңелендә аның сугыш бара. Тик
күз яшы күренмей. Үзе кіле, йөзіңдә қойығы. Менимчә, шагыйрьләр дөрес һәм дөрес түгелгә бүленә алмый инде. Безнең кичәбез дә шул тарафка бит. Без дә гадәти кешеләр инде. Бер уйлап караганда, менә мин үземнең одногруппникларым белән укыйм. Алар мине гадәти кеше кебек кенә белә, әмма менә шушындай кичәләрдә генә алар минем шигырь язганымны танып белә ала һәм аларга ул могҗиза түгел, без гадәти кеше. Егетләр иҗатка сирәгрәк килә башлады дип әйтеп тә бетерә алмыйм. Минем хайран танышларым да бар яза торган. Һәм хәзерге вакытта егетләр бәлки күбрәк тә киләдер, без генә белә бетермибездер. Алар шигырьләрен кызлар кебек куймыйлардыр. Мин бәләкәйдән әдәби китапларны укып, шунда шагыйрьләрнең биографияларын күреп, алар кебек үземне әдәбият китабының битләрендә бастырылып чыгарасым килде. Şimbe җитте, көн аяз, уку бетте. Авылымның якларыннан ишетелә кайтаваз, кайтып киттем, салмак кына атлап барам. Җил исәдер, мин атлыймын. Кычкыралар агачтагы каргалар ки, урамдагы балалар, алар белән ишетелмәс явыз ширки. Мин идә артка чыгып яулыкларын, әнкәй нидер әзерлидер. Абыйлар сарай түрендә бергә, уллары эшләү хәлендә. Бәгърем, сагынам сине. Бездә икән, ничек кайгырам. Кайтуын көтеп төннәремне дога укыйм, намазым кылам. Ходайдан сорыйм, бирче димәк, улыма акыл, көч, җитезлек. Көрәшләрдә сынатмасын дим. Булсын чыдап, үткән сиземләр. Сынауларда зинһар сынатмасын. Көтәм сине, син бит беләсең. Кайгы китермәче күзләремә, килә сине бик тә күрәсем. Балакаем, мин соң картмын инде, китәргә дә озак калмаган. Көттермичә, вакыт үтү белән, исән-сау кайт балам, багылма. Мин Айгел, син нигә шундый күңелсез? Ни булды? Улай гына. Син менә нәрсә хәбәр исәң? Менә парлардан соң бераз спортта йөрермен дип уйлаган идем. Шундый матур вакытлар җитә бит. Очраштыра, таныштыра, кавыштыра. Теге вакытны элеккегә килмәгән булсам, мин аның белән танышмаганда булыр идем. Хисләрнең күңел байлыгы икәнен бәлки без әле аңламыйбыздыр да. Иң зур байлык күңел байлыгы, хисләр байлыгы. Хисләр булмаса, бернинди алтын көмешнең дә кирәге юк. Бүгенге яшьләр, әлбәттә, алар башка заманда яшиләр, без башка заманда яшибез. Һәм менә шул заман мәшәкатьләре дип әйтим икән инде, заман тизләнеше Әллүкигә дә әлбәттә инде йогынты ясый. Яшьләр хәзер виртуаль дөньяга күчәләр. Җыелып утыру аларга бәлки инде кызыклы да түгелдер. Алар күбрәк интернет дөньясы аша аралашалар, бер-берсен шуннан күреп, шуннан танып беләләр. Ләкин ничек кенә булмасын, Әллүки үзенең традицияләрен сакларга тырыша һәм Казан Федераль университетында Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе студентлары катнашында
Бүгенге көндә дә Әллүки түгәрәге үзенең эшчәнлеген дәвам итә. Әллүкинең утырышлары айга 2 тапкыр гадәттә була. Бик күп талантлы безнең шагыйрәләребез бар. Аның студентлар арасыннан җитәкчесе Алина Хәбибуллина, ул инде бүгенге көндә танылып килә торган безнең яшь шагыйрәбез. Һәм менә ел саен Әллүки үзенең канаты астына беренче курс студентларын җыя һәм университетны тәмамлап чыкканчыга кадәр алар инде Әллүкидә калалар. Без шуның белән бәхетле. Әллүки!